Кая гына гомер итсәк тә, һәммәбезнең үз тормыш казаны бар. Ерактагы якын кардәшләр, якындагы кызыклы шәхесләр, күрнекле кешеләр, танылган һәм танылмаган талантлар. Очрашып күрешәбез, сөйләшеп серләшәбез, шаярып көлешәбез. Без һәр вакыт куйда, күп вакыт юлда. Кузгалдыкмы? Киттек әйдә! Альберт, мин монда инде театр каршында торам. Сез дә күрмим бит сезне. Кайсы яктан киләсез? Ана кайсы яктан икән? Bonjour, Lilia ханым, bonjour. Bonjour, mon ami. Très bien. Бик әйбәт, бик шәп. Эш самолетлан кайттым бу юлы, беләсезме? Эш самолетлан утырып кайттым. Әллә махсус Габдулла Тукайның туган көндәрен каршыларга кайттыгызмы? Шушы бәйрәмнәрдә дә катнаштым. Хәзер бит инде Рамазан айы да бара. Бөтен гомумән сездә монда тормыш кайный. Туганнарым белән, дусларым белән күрешергә кайттым. Татар җанлы үзе шаян, үзе шук, шул ук вакытта бик тә җитди эшләр башкарырга сәләтле милләттәшебез белән очрашу Казанның үзәгендә әнә шулайрак башланып китте. Бу урында минем бүгенге героебызның яраткан ире, ике күркәм кызы һәм оныгы барлыгы, әлеге матур гаиләнең инде озак еллар Брюссельдән ерак түгел урнашкан Дендерлео исемле авылда яшәүләре хакында әйтеп узасы килә. Әлеге Мөләйим ханымның Бельгия татарлары берлегенең җитәкчесе, аларның көчле лидерлары икәнен дә ассызлыклап үтү урынлы булыр. Инде эшкә кичерешләргә килгәндә, Брюссельдән ул туган якларына чын мәгънәсендә очынып кайту турында әйтү кирәктер дип уйлыйм. Очып дигәндә самолетта кайтуын истә тотсам, очынып сүзен кулланганда исә, мин аның Татарстанны һәрчак нык сагынып, дөньяның бер якты изге урыны буларак бирегә омтылып торуын күз аллыйм. Кояш ул монда, Татарстанда. Бүгенге героебызның тормышында зур роль уйнап торган Брюссельгә килгәндә, әлегә күпләребезгә ишетә генә булса да таныш шәһәр Евросоюзның башкаласы булып санала. Монда Европарламент урнашкан, шуңа да Евросоюз хакында сүз йөрткәндә масса күләм мәгълүмат чаралары еш кына Брюссель игълан итте. Брюссель хәбәр салды дип җиткерәләр безгә дөньядагы яңалыкларны. Гади генә булмаган оешма НАТОның спорт өлкәсендәге данлыклы ФИСУның штаб-квартираларда биредә эшләп киләләр. Соңгысы универсиадалар кая булачагын хәл итүче җитди оешма. Хәтерегездә булса, атап киткән яшьләр арасында популяр әлеге спорт бәйгесе 2013 елда Казанда уздырылачагы да нәкъ менә Бельгиянең шушы шәһәрендә хәл ителде. Инде тагы бер кызыклы, миңа юрист буларак билгеле мәгълүмат. Брюссельдә дөньяда иң зур гаделлек сарае, русчалатып әйтсәк, дворец правосудия урын алган. Бельгиянең уңай географик урнашуы аркасында бирегә якындагы 4-5 илдән тиз арада килеп җитеп була. Юкка гына әлеге илне Европаның йөрәге дип йөртмиләр булса кирәк. Инде янә Казаныбызга әйләнеп кайтыйк. Алдан сөйләшкәнчә, бүгенге героебыз тапшыру кысаларында шәһәребезнең үзе өчен истәлекле булган урыннары белән таныштырырга тиеш безне. Беренче итеп, әлеге бик тә тапкыр һәм тәвәккәл ханым безне туп-туры Казан Кремленә алып китте. Һич тә көтмәгән адым булды бу. Бетте баш дип шикләнеп һәм сискәнеп куйдым мин. Президент янына шәйләргә барабыз ахры. Алдан әйтеп куймагач, яхшы костюм да кимәгән идем, галстук та тагылмаган. Шөкер Алла, президент аппараты урнашкан төп бинага барып җитмәдек. Башкасы янында тукталдык без. Һәм героебыздан кызыклы гына мәгълүмат алдык. Кремльдәге кайчандыр Татарстанның авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы урнашкан бина белән Лилия Валиеваның яшьлеге бәйле икән. Биредә ул министрлыкның матбугат белән элемтә өчен җаваплы хезмәткәре булып эшләгән. Бүген инде министрлык башка урында. Әлеге бинаның ишекләрен күпме тартма, авыл хуҗалыгы өчен җаваплы кешеләр ачмаячаклар аларны.
Менә безнең геройыбыз ачты бүген күңеле төбендә яшеренеп яткан җылы хатирәләр китабын. Аның министрлыктагы эш урынындагы бүлмәсенең тәрәзәсе нәкъ менә Кремльнең сәгатьләренә карап тора торган икән. Тәрәзәсе дә, сәгате дә бүгенге көндә шул ук урында дип шатланды Лилия, яшьлек хатирәләрен искә ала. Җавап итеп, сәгать тә җанланды диярсең. Безне бүген ул зурлап, әнә шулай шаң сугып, үз итеп каршы алды. Минем тәрәзә, кабинет тәрәзәсе туп-туры карый иде менә бу Казанның иң зур сәгатенә. Һәм кул сәгатенә карап тормый иде. Сез иң төгәл сәгатькә карап билгеләгәнсез вакытта. Шуңа күрә менә бу урыннар мине өйрәтте инде эшне җиренә җиткезеп эшләргә, иң төгәл эшләремне башкарырга һәм вакытның кадерен белергә. Казанга килүче барлык туристларның яраткан урыны Кремль территориясеннән чыгу белән без героебызның истәлек хатирәләрен уятучы тагы бер җирдә тукталдык. Легендар Муса Җәлилнең һәйкәле янында. Альберт, минем өчен Казанда тагын бер истәлекле урын менә бу һәйкәл. Чөнки Муса Җәлилнең мәбит дәфтәрләрен аны бит Бельгия кешесе калыпка җиткезгән. Андрей Тимерман дигән кеше аны төрмәдән алып чыга алган. Һәм менә аның тормыш иптәше белән Мари Фаглен без дуслар идек. Мин аларга еш йөрдем заманында. Ул бик әйбәт гаилә иде. Менә бу һәйкәл кырыеннан узганда бу мәйданда мин ул Андрей Тимерманга бик рәхмәтлемен. Лилия ханым, сез генә түгел, бөтен татар халкы рәхмәтле. Әлеге кешегә дип әйтим, чөнки әгәр дә ул мәбит дәфтәрләрен монда тапшыру ысулын тапмаган булса, biz bu şiirlərini görə də almasıyıq, aның icatı белән шулай якыннан таныша да алмасıyıq. Муса Җәлил татарның данлыклы улы, бүгенге әңгәмәдәшебез өчен мәктәп программаларында өйрәнелүче герой, мәбит дәфтәрләрендәге патриотик әсәрләрне иҗат итүче кеше буларак кына түгел, кайчандыр Лилиянең туган ягындагы, бүгенге Ширмешән районындагы авылда яшәп алган, шәһәрдән авылны торгызу өчен биргә килгән яшь шибәр егет буларак та таныш. Безнең героебызның әбисе, авылдагы башка өлкәннәр сөйләвеннән күренгәнчә, кайчандыр 28 яшьлек Муса кичләрен үзе тирәли авыл яшьләре җыя торган булган. Аларны мандолинда уйнап, моңландырган, җыр биюгә катнашырга чакырган икән. Әнә шундый яшьлек хатирәләр дә яшәп килә Лилия ханымның күңелендә. Казанның истәлекле урыннарыннан торган кечкенә генә сәяхәтебез дәвамында без бүгенге героебыз белән аның күптәнге хезмәттәшләре бүген эшләгән, хәзер инде ямьле су буйларында урнашкан авыл хуҗалыгы министрлыгының мәхәббәтле яңа бинасына да сокланып уздык. Һәм ераклардан кайткан героебызның теләгенә таянып, матур бина янында истәлеккә фотолар да ясадык. Авыл хуҗалыгы Лилия Валиеваның тормыш юлында зур роль уйнаган. Язмышының бормалы агымнарында ниндидер бер уңай йогынты ясап торучы өлкә дияр идем мин. Героебыз биографиясына күз атсак, башта ул Татарстанның авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгында матбугат секретаре буларак хезмәт куя. Соңыннан яхшы белгеч буларак үзен Мәскәүгә сельская жизнь гәзитенә эшкә чакыралар һәм бик тиздән әлеге матбугат чарасының үз хәбәрчесе буларак героебыз Бельгиягә юл ала. Нәкъ менә шул вакытларда Мәскәү белән Брюссель арасында йөргән чакларда язмышаны компьютерлар белән профессиональ дәрәҗәдә мавыгучы, акыллы һәм кешеләрне ихтирам итә белүче Бельгия егете Жан белән очраштыра. Хәзер инде яраткан кияү булырга йөргән Жан Шмидт Казанда еш була һәм һәр вакыт көтелгән кунак. Татар милләтенә битараф булмаган, шәкшәк белән бәлешне инде үз итергә өлгергән Бельгия егетенең ТНВ каналында да чыгыш ясаганы бар. Карагыз ничек тырыша-тырыша татарча фикерләргә омтылып сөйләшә ул. Исәнмесез? Исәнмесез. Афәрин, субханалла. Жан әфәнде татарча да беләме әллә? Сез татарча сөйләшәсезме? Мин татарчам. Татар балалары өйрәтте, чөнки без һәр җәйне диңгез буена Испаниягә җыелабыз, татар лагерына. Анда балалар үзара татарча сөйләшкәндә, ул да бик күп сүзләр ытып ала. Казанга килгәч, әле сез аны милли ризыклар белән сыйлап карадыгызмы анда? Ашарга белегез. Сез безне сыйлыйсыз. Бу пешмәк,
Пишмак. Плов, Ага. чак-чак. Сез хәзер телеэкраннарда күргән әлеге матур парның мәхәббәт җимеше буларак Бельгиядә Амелия кызлары дөньяга килә. Үзендә татар каны йөгергән әнисе, әбисе аркылы татар җанын туючы әлеге кыз апасы Регина белән бергәләп кечкенәдән сәхнә тота. Чыгышлары арасында татар телендә булганнары да юк түгел. Безнең бүгенге героебыз Лилия Валиева дөньяда тумаган булса, бәхетле Бельгия егете Жан татарның өч пышмагын да татымас иде. Бельгиядагы ул яшәгән авылда бүгенгедәй өч матур татар гаиләсе дә барлыкка килмәс иде. Лилия белән Жанны үлеп яраткан өч гүзәл кыз. Әлбәттә, мин бу урында яраткан оныклары Әйшәнең дә искә тотып сөйлим, дөньяларны бизәмәсләр иде. Инде янә Казан урамнары буйлап сәяхәтебезне дәвам итик. Мәхәббәт хакында сүз тотканбыз икән, Казанда тагы бер күңелемә якын урын бар минем дип сөйләде Лилия ханым. Һәм безне Горький урамында урнашкан Кәрим Тинчурин исемендәге театрга чакырды. Моннан 10 ел элек әлеге театрның гөрләп торган иҗади коллективы Брюссельдә гастрольләрдә булган икән. Аларны кабул итүчеләр ягыннан оештыруда Лилия Валиеваның өлеше дә аз түгел. Артистларның уңышлы чыгышлары, көчле алкышлар, тулы заллар аларны биредә бик тә җылы кабул итүләре хакында сөйләп торуның кирәге дә юктыр. Ә менә әлеге гастрольләрнең башка кызыклы куанычлы серләрен сәхнә пәрдәләре кебек ачык әле без бүген. Артистларның үзләре үк ярдәмендә. Беренче итеп алар үзләре белән гастрольгә алган баянны һәм баянчыны, ул вакытта әле яшь артист Булат Зиннатуллин искә төшерделәр. Ул вакытта без яшьләр, Булат гомумән эшкә килгән генә, баянын инде уф итеп алып килгән иде аэропортка, аны багажга бирергә туры килде. Брюссельгә очып килдек. Багажны алдык. Ачтык. Баянның төймәләре кирип. Эшкә батып беткән инде. Инде Булат нишләргә белмәде. Җыламый гына. Кардәшләр, алар бөтенесе баян моңына, көенә сагынып, сусаганнар, шуңа күрә баянсыз бер ничек тә булмый. Ишексез баян кирәк иде безгә. Biz аның турында аерым мәкаләдә яздык. Килә безгә баян диеп. Менә шуннан теге баянны төнне буе пычаклар белән, ниндидер анда отверткалар белән ремонтлап чыгарып, теге ничектер уйный торган дәрәҗәгә җиткереп, икенче көнгә гөрләтеп, кардәшләребезне, милләттәшләребезне биеттек, җырлаттык. Әле һаман да бик шундый якты истәлекләр. Тамашачыларга да әйтик, музыкантлар беләдер инде, гади тамашачы белмидер. Әгәр дә үзегез белән баян яисә анда контрабасны, башка уен коралы алып барасыз икән самолетта. Курайды ярар, анда кисәгә тыгырга була. Шундый зур инструментларга аерым билет алырга кирәк икән. Әгәр дә инде пианино алып барасыз икән, аерым самолет кирәк булачак. Кәрим Тинчурин исемендәге театрда хезмәт куючы талантлы артистлар Артем Пескунов һәм Резидә Саляхова өчен Брюссельдәге гастрольләр аеруча истәлекле булган. Гастрольләр барышында Бельгия, янәшәдә генә урнашкан Франция Резидә белән Артемның күңелендә мәхәббәт чаткылары уята. Казанга кайтып төшү белән дөрле үк башлый бу хисләр. Озакта үтми театр бинасы бер генә көнгә булса да ЗАГСка әверелеп тора. Һәм башкалабызда күпләр көндәшерлек, матур пар барлыкка килә. Ә бит төптәнрәк уйласаң, барсына да шул ук Брюссельләргә гастрольләр сәбәпче. Безнең бүгенге героебыз Лилия ханым бәхилләгән пар булып чыга бу. Ә без Лилия ханым белән кызыклы, төрле темаларны үз эченә алган сөйләшүне дәвам иттек. Лилия ханым, менә безнең телевидение кызлар сезнең белән очрашасын белгәч, белешеп кайтырак күрсәттеләр. Нинди матур, нинди фирма аяк киемнәрен кия икән Бельгия хатын-кызлар. Әлбәттә, ул бренд аяк киемнәре күп инде алар иде. Ләкин реклама ясап тормыйм, әйтәсем килә бер төрле аяк киеме турында. Иң җайлысы, иң эргономичный, үземдә дә бар, иремдә дә бар, хәзер инде күршеләребездә дә бар. Аның белән кибеткә дә барырга җайлы, машинада йөрергә дә җайлы, хәтта бакчада эшләргә дә, җир казырга да әйбәт. Алар безнең карагыз, татар кәлешләре. Бу урында тамашачылар игътибарына тагы берничә кызыклы мәгълүмат бирергә телим.
Bilmәсәгез белегез, Бельгия ул юлларыбыздагы асфальтны уйлап тапкан илдә икән. Шуңа да аларда бар юллар чиста пөхтә булса кирәк. Пычрак булмагач, аякка резин галуш та түгел, ә аларда киң таралган агачтан ясалганнары ярап тора бирде. Галуш белән мода хакында сөйләшүне дәвам итеп, һәм театрда булуыбыздан файдаланып, бүгенге героебыз мине Бельгияләр кебек киендереп карарга булды. Мин дә каршы килмәдем, шаярсак шаярык иде. Театрда бит без, лабаса. Мен сездән хәзер бик ирсәсен. Ризамы? Әйдәгез. Тәк, баштагы түбәтәйне салып аттык. Өстә пиджак калсын әйдә, ә муенга әлбәттә инде шарф бәйлиләр. Бельгиядә, Франциядә, Италиядә. Һәм кулларыма минем юк, дөрес уйламадыгыз. Зонт та, шпага, кылыч та түгел, ә шоколад тутырды Лилия ханым. Шоколадлар юкка гына барлыкка килмәгән икән минем кулларымда. Интернет чыганакларындагы мәгълүматларга караганда, Бельгиядә шоколадны, әлеге баллы һәм татлы азыкны аңа мөкиббән калып, әдәбияткә тиңләп, поэма белән чагыштыралар икән. Инде санарга килсәк, бу илдә шоколадны елына 220 мең тонна эшләп чыгаралар. Бик күп бу миңа калса, нибары 11 миллион кеше яшәгән ил өчен. Бурында Лилия ханымның финансист белеме булуында искә алып, мин аңа киләсе сорауны юлладым. Бер Бельгия кешесе ничә килограмм шоколад ташлый икән? 6 кило булып чыга. Димәк, ярты чиләк. Тиз санап чыгардыгыз. Ләкин Бельгия ул үзе бәрәңге белән дә данлы. Шоколад белән генә түгел. Менә бу картошка фри, тыкмач кебек тураган. Ул бөтен дөньяга танылган. Һәм аны сыра белән кабырышын ясаган булганнар. Уйлап чыгарган булганнар. Аны да Бельгиялар уйлап тапкан булган. Нәк ул Бельгиянең төп ризыгы, милли ризыгы. Лилия ханым, күчтәнәчегез өчен зур рәхмәт. Мин киттем үземнең татар киемнәрен алышырга. Туктагыз, Әлбер, туктагыз. Сабыр итегез, минем бер фикерем бар. Минем сезне үлчисем килә буегызны. Менә әйтәсем килә, Бельгия иратлары дөнья күләмендә үзләренең буйлары буенча икенче урында торалар. Субханаллах. Алар 181 сантиметр беләсегез килсә. Бу уртачадыр инде, шулай. Уртача. Менә сез күпме икән? Хәзер мин сезне карыйм, үлчәп. Димәк, килеп чыга сезнеке 2 сантиметрга кимерәк. Ай Алла. Борчылмагыз. Борчылмагыз. Минем үз иремдә жан бәгерем. Сездән түбәнрәк. Ул сезнең шын Бельгия кешесе. Бельгия кешесе булса да, ул менә 2 сантиметрга түбәнрәк. Ләкин аның мәхәббәте миңа карата шундый зур, шундый көчле, менә таулар хәтле. Сезнең хакта чыккан китап төсте. Таулар җылысы кебек аның буе да, мәхәббәте дә зурак. Нәк шулай тау җылысы кебек. Гел шаярырга килешмәс дип, шәй артына күчкән очрашу барышында мин героебызга җитдирәк сорауларда юлладым. Лилия ханым, менә сез безгә сөйләдегез, Брюссельдән 25 километр ераклыктагы авылда яшисез дип. Ул авылыгызда елга бармы? Әллә инде Татарстандагы ширмешәнегезне сагынып узамы гомерләр? Әлбәттә бар инде. Дендер исемле безнең елга, авылыбызда Дендерлеу дигән авылда. Бу Арслан бит. Арслан, Көчле елга булса кирәк. Нәк шулай, ләкин җырга тарта инде мине Ширмешән, Кама елгасы, Идел елгасы. Менә күпме карасам да карап туймыйм, Идел буе каеннарына. Сезнең музыкаль белемегез юкмы? Юк, без татарлар бит инде яратабыз бергә җыелышып, сузып, моңнап җырларга. Нинди җырлар башкарасында бергә җыелга вакытта? Безнең бөтен балалар күбәләгемне беләләр. Бөтен балалар. Аннарысын бөтенесе беләләр. И туган тел, и матур тел. Менә киянтәне беләләрме Бельгиядә? Бельгиядә 6 киянтә бар.
Білесізме, алар біздің йортта. Біз аларны көтеріп келдік Татарстанның бір районынан, һәм үзебезнең уеннарда кулланабыз, ярышларда. Бельгия халкы анарга шират баса, шушы ярышлар вакытында. Аларда андый әйбер юк. Алар суны Юк, чөнки аларның һәрбер йортта, һәрбер бакчада үзләренең бір кыйысы. Хәтта һәр көнне Бельгиядә яңгыр ява. Тамчылап, менә илектән иләгән кебек, тамчы. Тагы бер җитди сорау биргән телебезгә. Менә Бельгия халкы белән татар халкы нәрсә айыра? Аларның нинди сыйфатлары бар? Сезнең күзлектән караганда. Беренчедән әйтәсем килә, ике халык та бик тырыш. Бельгия хатын-кызлары да иртүк торып, тәрәзәләр юалар, урамга чыгып, бакчаларын бик пөхтә тоталар. Нәкъ менә татар хатыннары кебек, алар да бик уңган. Ләкин татар хатыннары алар аш суга бик ыста, камыр ашларны әлбәттә. Бельгия хатыннары алар көненә бер генә тапкыр канар ризык пешерә, кичкегә генә. Аларда бернинди аш юк обед вакытына. Буткалар иртә белән инде, мәсәлән, анда гел бутерброд тортина дип атала, менә бутерброд кына аларның. Аннарысын кул эшеннән килгәндә, мәсәлән, безнең хатыннар, татар хатыннары бик яраталар бәйләргә, шигәргә, ыста инде алар кул эшләренә. Ләкин, тагын әйтәм, безнең хатыннар, Бельгия хатыннары, алар да бик ыста кул эшенә, алар элек-электән кружева шиккәннәр ясаганнар. Нинди әйтемнәр ошый сезгә белән? Бельгиецлар турында әйтәләр, һәрбер бельгиец ул туганда ук инде кырсагында кирпич белән туа. Чөнки алар бик каты яраталар төзелешне. Гомер буе төзелеш алып баралар кирпичтән, таштан, менә бик уңганнар шул яктан. Әниләре нинди әкиятләр укыйлар үзләренең балаларын тынычландырыр? Кызганычка каршы, ул милләттә әкиятләр бердә юк та алар. Шуңа күрә без үз балаларыбызга һаман да әле Шүрәлене бик каты сөйлибез, таныттырабыз үзебезнең иҗат белән, татар камыр батырларны. Суанасы әлбәттә, мин бер чемодан китап тиеп китәм. Халыкның үз әкиятләре булмау аяныч хәл миңа калса. Әмма тапкыр Лилия ханым монда да сулын тапкан. Җәйләрен Испаниядә диңгез янында балалар лагерьлары оештырып, анда алар әкиятләрен дә өйрәнәләр, татар телендә, җырын, биюендә. Selam, benim ismim Sasha. Minwa 11 yaş, min Belgiyadan geldim. Min manda tatar telen öğrenim. Barar yolum, burma minin. Tağlar menip, tağlar düşesi. Ar ormanlar ödüp, dengizlerini keşip. Tozulu sular kupmüşesi. Карагыз әле, сезнең әтигез Кадырҗан булган, тормыш иптәшегез тагы бер җан, минем җаным бәгърем дип искә алдыгыз. Тормыш юлында тагы нинди ягымлы ярдәмчел җаннар очрады үзегезгә дигән минем сорауга, Лилия ханым уйны чыны белән минем янымда һәрвакыт олы җанлы, яхшы кешеләр генә, Ходай ярдәменнән бер генә дә ташламый, Аллага шөкер дип җавап тотты. Менә сезнең белән дә таныштым хәзер Альберт Җан дип шаяруын дәвам итте кызыклы әңгәмәдәш. Бельгиядә Альберт исемле кешеләрнең күп тапкырлар патша булып торганнары, аларга һәйкәлләр куелганлыгы хакында да сөйләде ул безгә. Шаяру тулы җиңел барган очрашу әңгәмә барышында мин унга якын француз теле өйрәндем. Дөньяда Бельгиядә яшәп килүче фламанд теле дә барлыгын белдем һәм Брюссельгә чакыру алдым. Альберт, сез миңа шундый ышадыгыз. Бельгиягә дә килегез әле гаиләгез белән бергә. Сезнең тапшыруыгызның төп геройлары булырлык, бездә дә бик күп кешеләр бар. Татар милләт җанлы, шук, шаян, уңган булган кешеләр. Чакыруны мин рәхмәтемне әйтеп кабул иттем. Кем белә бит, Ходай кушса, пандемиялар артка чигенсә, барырбыз да әле бәлки. Әмма шартым итеп бер таләпне үтәүне куйдым. Без килешкә языгыз әле, хәләл җефетегез, кызларыгыз белән бергәләп Бельгия әкияте. Кирегез әле тарихка беренчеләрдән булып, әле гилдә балалар әкияте язучылар булып.
Шуннан соң шул әкиятне бергәләп укырга килербез дидем. Лилия ханым үзенең мишәр кызы булуын исбатлап, аңа гына хас тапкыр сүзләр белән кабул итте бу теләкне һәм тырышып карарга вәгъдә бирде. Көтәбез. Шушы урында мин дә бүгенгә тамашачыларым белән саубулашып торам. Һәммәбезнең яшәеше Бельгия шоколадларыдай татлы булсын. Якыннарыгыз кая гына яшәсә дә, дус тату булып, бер-берегезне хөрмәт итеп гомер итегез. Исән сау булыгыз, яңадан кызыклы очрашуларга кадәр.